Пи саны ничәгә тигез? Өч, три целых двадцать четыре, ундүрт, өч тә ундүрт. Өч тә ундүрт һәм бик күп, бик күп, бик күп саннар. Өч бөтен ундүрт. Три, четырнадцать, өч тә ундүрт, өчтән ундүрт. А, та, три четырнадцати. Өч бөтен ундүрт. Кояш системасында безнең планета ничәнче урында? Өченче. Ну, бездә астрономия булмады, но кояшның менә бу Башка йолдызлар белән чагыштырганда уртача күләмле кояш икәнен беләм инде. Ә урынын әйтә алмыйм, димәк, уртача. Өченче булды икән. Безнең планета ничәнче, өченче микән? Белмим мин, белмим. Затрудняюсь. Затрудняюсь. Җиденче. Тугызынчы. Без 41 нче ел балалары әсәренең авторы. Мөхәммәт абый Мәһдиев. Без 41 нче ел балалары. Мөхә, әлбәттә, Мөхәммәт Мәһдиев. Әйтә алмыйм. Юк, әйтә алмыйм. Ул Зәки Зәннун булырга тиеш. Не знаю. Мөхәммәт Мәһдиев, конечно, ансы инде. Кемнәр ул Три мушкетера исемнәре? Арамис. Хәзер әйтәм. Нет, не помню. Белә идем дә, мин алар бик кызыксынмыйм да, Арт, Артос, да, Д'Артаньян и так далее, и так далее. Ул тема мине бик кызыксындырмый. Потому что татарга кагылышы түгел. Атос, Портос һәм тагын берсе һәм Д'Артаньян. Дүртенче. Белмим мин аларны. Арамис. Ой, аларны карамадым, сеңлем җаным, белмим. Герой. Арамис. Тагын кемдер ике. Дарт, Д'Артаньян мушкетер түгел, Артос, Портос һәм Арамис. Арамис. Яфракларда була торган яшел пигмент нәрсә дип атала? Хлорофилл? Хлорофилл. Хлорофилл. Әлеге менә пигментның исеме турында сүз барамы? Хлорофилл дип атала. Төс. Ул бит инде яшел пигмент дип аталган вакытта, минемчә, кояш нурыннан үсемлек ала үзенә матдә инде. Аның исемен татарча мин әйтә алмыйм. Хлороформ. Фитоф... Блин, нет, фитофтор түгел инде. Оныттым инде хәзер, все.